Мәсум Ағақұжин білән мен 90-шы жылдар, 90 ғасырында 90-шы жылдарында танышып, досташып кеттік. Бұл уақытта мен Иділ журналында ішлейдім. Әлі де хатырымда бұл уақытта біздің Яштар журналында ұлтпалық жазушылар жағына қазір еліміздері де үлкен ешке дебінде орта яшьләрдәге Антез Зәйдуллалар, Ләбиб Леровнар, Газинур Моратлар, Зиннур Хөсниярлар келіп, шул вакытта біз әдәби әңгәмәләргә әңгәмәләр құрып, шулай яшьлидек. Һәм Мәхсум абыйны мен хәтерлим, менің беренче хикәяләрне дә мактап, аннан соң татар хикәяләре антологиясенә дә ул минем бер хикәямне сайлап алган иде. Ул Әван турындагы хикәя иде. Һәм шуннан бирле ул менә шул хикәягә бәйләнүен, яхшы мәгънәдә бәйләнүен дәвам итте. Казан утлары журналында эшли башлагач та мин берничә хикәяне тәкъдим иткәндә киреш сүз язды ул. Башта укып чыкты. Теге Әван хикәян шәп иде дип миңа төрттереп тә куйды. Мен шуна гомерем буе әллә нәрсә күп язмасам да хикәяләргә менә шул Мәхсум абый үтәргән планканы тотарга тырышам. Әлбәттә, Алла ризасына проза китабын эшләгәндә дә мин шуны уйлап эшләтәм. Аннан соң без аның белән Мәхсум абый белән ике мәгънәдә якташлар идек. Мин Мамалыш ягы егете, Мәхсум абый Сабадан. Ул мине гел якташ дип әйтте. Аннан соң безнең Казанда да миндер мәгънәдә әйткәндә мин Чистай урамында торсам, Мәхсум абыйдан моннан ерак кына түгел, Чистай урамы янәшәсендә яшәде. Һәм эшләүдә безнең Мәхсум абый Чаян урамында гомер буе эшләде. Аннан соң Казанлыкларны да эшләп алды. Һәм ул без Казанлыкларда эшләгәндә Камил Кәримов, Мансур Вәлиевлар бүлмәдә безнең инде танылган атаклы 147-нче бүлмә проза һәм тәнкыйть бүлеге бүлмәсе. Ул һәр вакыт безгә килә иде. Һәм аның менә шулай юмор белән сөйләшүләре. Һәм безне үз тиңедәй күреп, югыйсә бит инде мин аның улы шикелле генә яшендәге кеше инде. Ул безне гел үзенең тиңнәре итеп сөйләп. Һәм аның иң кызыгы һәм гыйбрәтлесе дә менә хәзер уйлап куям, Мәхсум абый исән булып, нинди генә тарихлар юк иде анда. Ул язучыларны, күпме халыкны, менә билгеле шәхесләрне белгән кеше. Әле менә хәтеремдә менә шулай кайтып барышлый, әкрен генә кайтып киләбез. Шушы Идел пресс хәзерге Тат медиа бинасыннан эштән чыгып инде, кичкырын. Ул сөйли башлый, Фаил Шафиев, Улиннар турында. Аннан Мөдәррис галәмнәргә кирип китә. Аннан мин дә үземнең якташым Шәһиман Нур турында күбрәк ишетәсе килә. Ул башта менә шулай сөйләшә, кайта да башта Шәһиман Нур турында сорап куя, әйтеп куя берничә сүз. Аннан башкаларга кирип китә. Менә шундый кызык яклары бар. Һәм мин инде барып Шәһиман Нур турында аның бу хикәятен тыңламыйча өйгә кайтмаячагын белеп тора. Һәм шулай иттереп ул барыбер әкренләп сөйли. Аннан соң мин аны теге Чистай урамы бит бик машиналар, шаулап, башырып тора торган бик тыгыз, интенсив дип әйтгәндә урам. Мәхсум абый таяк белән йөри бу вакытта, соңгы вакытларда. Мин аны Чистай урамы аша чыгарып куям. Һәм ул әйтә, әйдә хәзер мин сине кире озатыйм инде ди. Алайсам ди, сиңа кайтырга бик ерак, ике генә тукталыш ди. Мин уялып, автобуста утырмыйча йөри башладым дигән. Ансыдан үзенә күрә бер ди булып калды. Гел менә җылы истәлек булып тора ул. Мин дә менә Мәхсум абый турында чыккан китаптагы язмамда да әйткән идем. Менә мин аны Мәгрур Нарат белән чагыштырдым. Һәм ул дөрестән дә аңа әйткән сүзләр бар иде. Менә безнең яктагы аларның менә шул Тәлгать Нәҗмиев белән төшкән икесе чыгарган китапта да бар. Һәм аның тышлыгында алар шушы Мәгрур Нарат янында фотога төшкән булганнар. Һәм миңа шул китапны да яшь тышлы китап иде ул. Бик шәп, Яшә Сабаев дигән шәп китап ул. Һәм анда Култанбасын автографын шул бер җөмлә белән язып биргән иде ул. Сезнең якларда да бар, андый наратлар,
якташка да инде. Ана гел истә тора алмыйм мин инде менә шул китапта, хәзер үзе турында чыккан китапта инде. Тагын бер генә истәлекне әйтәсем килә, шунда мин аны сорап куйган булды. Менә күп язасың, мәсәлән, башкалар турында. Менә ул китапта ни өчен үзең турында бер сүз дә юк. Үзең Саба турында китап чыгарасың. Үзең турында бер тәрҗемә хәлгә язмагансың. Ул шуннан соң булай диде. Минем турында инде сез язасыз диде. Менә шулай иттереп, аның турында мин үземнең җылы истәлекләрне уртаклаштым. Һәм ул язма, мин язган язма аның рухына бер якты, тыйнак кына бер дуа булып иреште иде.